Исәнмесез, дуслар! ТМТV каналында яшьлек тавышы тапшыруы һәм мин аның алып баручысы Мөнир Рахмаев. ТМТV каналының девизы «Бүтін татар эстрадасы». Тапшырубызның девизы яшьлек тавышына яңгырарга мөмкинчелек бирегез. Ә безнең резидентлар нинди девиз белән яшиләр? Киләсе сәгатьтә ачыкларбыз. Киттек! Хит парадыбызның өр-яңа резидентны бергәләп каршы алабыз. Аның белән якынрак танышыр өчен игътибарыбызны экраннарга юнәлтик. Сүз тылсым триосына да килеп җитте. Кызлар бердәм девиз белән яшиләр. Без булдырабыз. Кызларның сүзе буенча, тырыш һәм эшчән кешеләрнең бар башланган эшләре килеп чыгачак.
Кызларның ага сулар дигән җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына тавыр дип башлап 031 кодын язып җибәрегез. Яки безнең официаль төркемебездә тавыш бирегез. Мәхәббәт тиңсез байлык җырын башкаручы Лилия Яруллина оптимист кеше. Шуңа күрә аның девизы нәкъ шуның белән бәйле. Оптимизмда киләчәк. Девизы Лилия өчен этәргеч тә, депрессиягә бирелмәс өчен таяныч та. Лилияның җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына тавыш дип башлап 034 коды белән SMS хәбәрләр юллагыз. Yaratусыз көмешләрең, алтыннар
Һәр ялтыраган алтын түгел. Шундый девиз белән яши безнең резидент Алсугөл. Аның өчен эчке матурлык тышкы кыйффәткә караганда күпкә яхшырак. Шуңа күрә ул барлык тамашачыларга киңәш бирә. Дусларны сайлаганда кешенең төс кыйффәтенә түгел, эчке сыйфатларына карагыз. Туган көн җыры белән Алсугөл сезнең экраннарда. Эльвира Ракипова махсатчан кеше. Һәр эшләгән эшен җиренә җиткереп һәм һәр эшеннән ләззәт ала. Эльвираның төп максаты тамашачыларга хис тойгыларын җиткерү. Аның девизы иң яхшы вакыт бүген һәм хәзер. Бар эшне киләсе көнгә калдырмыйча, бүген һәм хәзер эшләргә кирәк. Шул чакта син эшеңнең уңышын күрә алачаксың. Эльвира Ракипова сезнең экраннарда. Uzak күрми торсам, күңелеме тула, Очар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Әни бәгырем диеп, кадерле
безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрәләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Бәхет, шатлык, куанышта яшәп, балкып килсен гомер язлары. Олы хөрмәт хисе белән бәйләп, теләк тели улың һәм кызларын. Әни бәгърем диеп, кирәк һәр чак әйтер сүзләрен. Кояш кебек гөлдә шулай балкып торсын нурлы йөзләре. Кояш кебек гөлдә шулай балкып торсын нурлы йөзләре. Балкып торсын нурлы Сүз хит парадыбызның дуэты турында. Руслан Тимерланов һәм Динара Юсупова. Русланның девизы калганнарга комачауламыйча яшәргә. А Динарның девизы гөл позитив, уй белән йөрергә. Зарланмыйча куйган максатларына ирешү аның өчен иң мөһиме. Мәктәбем җыры сезнең тавышларыгызны көтеп кала. 1320 номеры, тавыш 033 коды.
Төшемә кер әле җырын башкарган Фәрүзә Сафаргалиева нинди генә авырлыклар булса да бирешмәскә, алга барырга дигән девиз белән яши. Аның фикере буенча, әгәр дә авырлыклардан курыксаң, бу тормышта бер нәрсәгә дә ирешеп булмаячак. Фәрүзә өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 036 кодын язып җибәрегез. Хатларын укыймада яңадан моңланам. Бергә чак бар иде, шул хакта уйланам. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Арада юл озын, күрешү мөмкинме? Күп айлар буена зарыгып көтимме? Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Адырсак та бәгырем, кышкы ак буранда. Сүрелми мәхәббәт, шигесере булганда. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Очрашыр көн ерак, син шуны беләле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Шул кадәр сагындым, төшемә керәле. Төшемә керәле. Киләсе резидентыбызга күчкәнче барлык телевизор экраннарына эләгергә теләгән яшьләргә дәшәм. Әгәр дә син максатчан, талантлы, креатив кеше булсаң, TMTV каналы оештырган кастингка кил. Мөхәйин әлеге кастинг синең йолдызлы шансың. Ә хәзер бергәләп Ленур Ихсанов башкаруында татар исем генә түгел, җырын тыңлыйк. Татар дип әйтергә син зинһар курыкма. Үз телеңнән оялып син хурлыкка калма. Рухи әхлакый гайрәт татарның канында. Әйбәт бара сәясәт татар булса башында. Татар җиңә язмышта бар булган киртәне. Син татар гыйлемле, көдрәтле һәм көчле. Татар бөек милләт, гореф гадәтләре белән татар горур сөйләр. Без татарлар һәммәбез бердән. Татар теле, туган телем синең.
яшьләргә бар синең хакларың, һәм татар булып калырга насыйп итсен Ходаем. Күп бөек шәхесләр татарның арасында, санап бетәрлек түгел саный башласаң да. Татар кеше һәрберсе, шәхес һәрберсе сәләт. Татар исем генә түгел, нәрсә әйтсәләр дә. Татар гадел бүгендә, татар кирәк бүгендә. Татар булып кала, кем ни нәрсә әйтсә дә. Татар теле, туган телең синең, татар йөрәге синдә тибә. Укыт укай шигырьләрен, кайсы илдә йөрсәң дә. Без татарлар һәм без бердән. Без татарлар һәм без бердән. Татар теле, туган телең синең, татар йөрәге синдә тибә. Укыт укай шигырьләрен, кайсы илдә йөрсәң дә. Татар теле, туган телең синең. Татар теле, туган телең синең. Туган телең синең. Мин татар. Азаматның фикере буенча бу дөньяда барлык җаннар девиз белән яши. Хәтта хайваннарның үз девизлары бар. Барысы да бәхетле, уңышлы һәм исән сау булырга тели. Шуңа күрә җырчының девизы бәхет, исәнлек, саулык һәм уңыш. Азаматның девизы гел чынлыкка ашсын дигән теләктә калабыз һәм аның җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. 3нче урын иясен каршы алабыз. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, берлеккә шашкандырма, бәхетең кулларыңда. Яшәмәгән гомрең буя, яратып яратылып, мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында. Бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Бәхетле бул, бәхетләрең мәңгелек чишмә булсын, шул чишмәдә мәхәббәтең мөлдерәп тулып торсын. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, яшьлегеңнең яшел тавы, шау чәчәкле чагында. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында. Бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан
Гадәттәгечә тапшырубызның башында без хит парадыбыздан кем төшеп каласын ачыклыйбыз. Кызганычка каршы, хит парадыбызның кагыйдәләре буенча бүген без Рамилә белән саблашырга мәҗбүр. Матур җыры һәм клибы белән лидерлар рәтендә булып безне сөендергән Рамиләгә уңышлар телибез. Һәм киләсе очрашуны көтеп калабыз. Узган аптада беренчелекне яулаган Рәзил Исмагыйловның девизы «Бирешмәскә, гел алга». Әлеге сүзләр аңа балачактан ук көч, дәрт, өмет биреп торалар. Хәзер ул шул девиз белән алга бара, үрләр яулый. Сез Рәзилнең җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш дип башлап 037 кодын язып җибәрегез. Беренче урын иясен кайнар котлыйбыз. Şaklarda жылытасың назы бирip Бәгәремне сагышытылса Әртәсің гелгенә сыйып Язмышы язган бураннарны Адашмыйча үтсәк идек Гомерләрнең азагына Икәү бергә җитсәк идек Язмышы язган бураннарны Адашмыйча үтсәк идек Гомерләрнең азагына Икәү бергә җитсәк идек Күзләреңнән нур сибелә Күктәге йолдыз кебек Елмаюың илһам бирә Күңлем китсә бераз кителеп Язмышы язган бураннарны Адашмыйча үтсәк идек Гомерләрнең азагына Икәү бергә җитсәк идек Илһамчысы тик сине генә Җанда туган җырларының Бары сине генә уяттың Ширтеп күңелем кылларына Язмышы язган бураннарны Адашмыйча үтсәк идек Гомерләрнең азагына Икәү бергә җитсәк идек Язмышы язган бураннарны Адашмыйча үтсәк идек Гомерләрнең азагына Икәү бергә җитсәк идек Икәү бергә җитсәк идек Икәү бергә җитсәк идек Шуның белән безнең тапшырыбыз тамам. Яраткан башкаручыгыз өчен тавыш бирми калмагыз. Онытма, яшьлек тавышы хит парадында бары тик син хәл итәсең. Яшьлек тавышына яңгырарга мөмкинчелек бирегез. Мөнир Рахмаев әлеге минутта сезнең белән саубулашам. Киләсе
Очрашырга кадәр. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен Суперкостюм.ру кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Суперкостюм.руда карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.